Һәр ветеран үзе бер язмыш. Бүгенге көндә Буа районы Яңа авылда гомер итүче Әнвәр Низамов 17 яшендә фронтка алынып, Молдова, Румыния, Германияга кадәр барып җитеп, җиңү көнен якынайтучыларның берсе. Сугыш тәмамлангач та туган йортына әйләнеп кайта алмый, тагын 2 ел хезмәт итә. Ул дәһшәтле елларны искә алырга яратмаса да, алар мәңге җуелмас хәтер. Әнвәр абый түше медальләр белән тулы костюмын киеп каршы ала безне. 98 яшен ваклауына карамастан, җыр теллеген, ачык зихенен югалтмаган ул. 1942 елны фронтка алынып, беренче көннән үк сугышның үзәгендә кайнарга туры килә аңа. Курский дугарың иң беренче кергән көннән башлап актыра кадәр анда бурдым. Аннан соң Сугыштан соң сугышты Прагадан Курский дугарыннан соң Харьковтан соң анда Полтава һәм башка бик күп шәһәрләрне азат итеп Кременчугка кадәр барып җиттек. Фронт сызыгының алгы рәтләрендә була ул. Молдова һәм Румынияны дошман явыннан азат итүдә катнаша. Аннан соң Белоруссиягә күчерелә. Җиңү көнен исә Прагада каршы ала ветеран. Без әле урында сугыштык, әле урындагыра без Праганы тулысы белән бу немец фашистлардан азат иттек. Урындагыра без сугышны битердек. Ул чак белән бәйне хатирәсе дә бар аның. Германия җирендә авылдашын очратырга насыйп була. Килеп җиттек Илби елгасына килеп җиткәннән соң, анда Илби елгасының дигән күпер шартлатканнар я. Анда хәзер шунда сразу килде понтон нигә менә бу понтоннар тәзидә ягарга. Менә шуннан соң безнең теге ягында без хәзер аннан чыгарга шул понтон ясаганны көтеп тордык. Бөтен кыз хатыннарда, ирләрдә, полиднеләрдә бөтенесе без әле ул күперне бераз саклап тордык, 1-2 көн. Шундан үтеп тордылар. Менә шунда мин үземнең авылдашымның аларны тезгәннәр бер дигә куйгандар җибе артка. Шунда мен машина тәрәзәсеннән аны күреп таныдым. Мин анда чыгып тукталдым. Мин дә чыга да алмыйм. Алар да туктай алмый. Кайткач дөрес хат яздым мен. Действительно шул булган. Туган якларына тиз генә әйләнеп кайта алмый Әнвәр ага. Сугыш тәмамланганнан соң да 2 елдан артык Австриядә хезмәт итәргә туры килә аңа. Biz orada sakladık tertip kine. Biz tertip saklaucu bulup kına anda tırdık. Biz onların işlerine takılmadık, ne etmedik. Şunda 2 yıl artık Krebiş şehirinde yaşadım ben. Шуннан соң туган авылына кайтып төпләнә ул. Гаилә кырып, тормыш иптәше белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 36 ел укытучы булып эшли Әнвәр абый. Ул әле бүгендә сафта. Бакча тутырып, яшелчәсен үстерә, актив дөнья яңалыклары белән кызыксынып тора. Бөек җиңү көнен ел сайын түземсезлек белән көтеп алам ди үзе. Аңа илткән юлның нинди озын һәм катлаулы булуын сугыш ачысын татыган өлкәннәребез генә беләдер. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.